Сәлем, дуслар! Милли һәм файдалы татарча подкастның чираттагы чыгарылышы. Гөлзирә безнең кунакта. Кем ул Гөлзирә? Хәзер таныштырып үтәм. Гөлзирә Гаязова 7 ел элек авыр диагноздан дәваланган. Шуннан соң күп укыган, үз сәламәтлеге турында күп өйрәнгән. Хәзер халыкара институтта белем ала. Кеше сәламәтлеген бер бөтен бер системага салып, төрле чирләрне берләштереп дәваларга өйрәнә. 3 елдан артык тилеге булганнарны кадаклы тактага басарга өйрәтә. Дөрес туклану, баш мие эшчәнлеге, хәрәкәт, көндәлек файдалы гадәтләр һәм рухи сәламәтлек турында сәгатьләрчә сөйләшә алырлык рәхәт кеше. Гөлзирә, бик зур рәхмәт яңадан синең белән теге юлы сөйләшкәч баш мие турында тагында сорауларым күбрәк. Шуңа күрә ярый әле сөйләшәбез, ярый әле син бар. Шушы сорауларга бергә җавап эзлибез. Хөрмәтле тыңлаучылар, сезнең дә сораулар булса, языгыз. Бергә табарга тырышырбыз. Сәлам дуслар. Әйе, баш мие турында сөйләшүне дәвам итәбез. Чөнки баш мие ике тапшыруда гына сөйләшеп бетереп булмый. Аның өчен бик күп вакыт кирәк. Без инде шундый теге гади телдә кеше аңлашылырлык итеп гади форматта бирергә тырышабыз бу мәгълүматны. Бер шаккаткыч әйбер әйттек теге подкастта. Без барыбызда иң мөһиме йөрәк, йөрәк дип дәвалыйбыз бит инде, йөрәк тура урта дибез, баш мие турында уйламыйбыз да. Әгәрчә баш миендә сигнал булмаса, йөрәк тә эшләмәячәк, аяк кул да йөрмәячәк, күз дә күрмәячәк, колак та ишетмәячәк. Менә шундый кызык әйбер. Шуңа күрә шушы эпизодларда без баш миенә кире әйләнеп кайтырбыз. Гөлзирә, мин үземнең еллык анализларны бирдем. Бөтен җирем сау сәламәт, Аллага шөкер. Булай гына кимендә елына бер тапкыр биреп тору кирәк инде. Барсы да әйбәт, бер генә әйбер һәм бу моңарчы булган бер сөйләшүгә әйләнеп кайтам. Син теге юл әйткән идең, сыек майларыгызны ташлагыз кухнядан, бөтен әйберне туң майда, сары майда, һич югы сыер майында, ак майда кыздырыгыз дигән идең. Менә шул минем өчен көтелмәгән шаккаткыч булды. Бу холестеринны арттыра, кан тамырларын тумалый дигән әйбер ишеткәнем бар. Шушы майлар, менә шуны аңлатчы. Холестеринем минем әз генә арткан, күп түгел, әз генә арткан. Нәрсә белән бәйле булырга мөмкин ул? Алай күп майда да кыздырып әйбер ашамыйбыз инде. Һәм витамин D төшкән. Менә шулар турында сөйләшик әле. Менә бу анализларга килгәндә, бу бик чынлап та бик зур тема, бу медицина хезмәткәрләренең темасы дип әйтәсе килә. Мин моңа бик катлауландырып, шундый эшкә кирип китеп сөйлисем килми, ләкин менә кеше аңласын өчен бер ничә шундый кирәкле моментлар турында әйтеп үтәсем килә. Менә син холестерин дисең, әйме? Холестерин безнең бу майлардан чынлап та карасаң, ул холестерин артмый. Холестерин арта менә шушы рафинированный сыек майлардан һәм камыр ризыкларыннан. Без бит инде камыр ризыклары бар, бер ашыйбыз, әйме? Нинди кыздырылган анда бәрәңгеләр, кыздырган бәрәңге дә, хәтта әгәр дә ул хайван майында, әйме, кыздырылган икән, бездә аны туң май диләр. Синең ишеткәнең бармы шундый? Әйе, безнең авылда бөтен әйберне туң майда кыздырадыр иде, әни. Сыек майлар чыккач та аларны кайтармыйдыр, кулланмыйдыр. Ә менә минем французлар бар, танышларым, дусларым. Алар авылда түгел, алар Парижда яшәп тә бәрәңгене үрдәк майында, каз майында кыздыра. Шаккаткан ин бер тапкыр үрдәк әзерләгәндә шул француз танышым иде иде, мин үрдәкне кыздырдым да, бик майлы бит бу дип үрдәк майын агызып унитазга агызып ятадыр. Бу моны күреп, нишлисең син дип кычкырды да, шушыны миңа банкага салып бир әле, мин бит бәрәңге кыздырам монда ди. Соң бит бу бит иң кадерле әйбер кухняда дип әйтте ул миңа. Менә шулай мин аңа биреп җибәрдем. Шуннан бирле үзем дә шулай куара әле, менә безнең дәваниләр дә шулай кыздырган бит. 95 яшкә кадәр шуңа яшәгәндер инде алар, имә бит Гөлзирә. Әйе, әлбәттә, менә тагын монда читкә китәм инде әз генә. Ул бөтен элеккеге яшәгән халыклар белгән нәрсә ашарга икән. Чынлап та ул теге табигый бер шундый акыл, табигый бер зихин булган халыкта, әйме, ул безнең теге татар халкында гына дип әйтәсем килми хәзер. Без бит инде татарлар булганга күрә күбрәк үзебезнең әби бабайларыбызның ашау ишү культурасына әйләнеп кайтырга, гореф-гадәтләренә әйләнеп кайтып сөйләшәбез. Ләкин ул бөтен җир йөзендә шулай булган элек.
анда Америка булсынмы, Франция булсынмы, эми Түркия булсынмы, Түрктеги түрк милләтләре бүтүнләй инде алар хәзер дә әле шулай ашауын дәвам итүчеләр бар. Хаманда Казакстан, яклары Өзбекстан, анда Кыргызстан якларына күз салсак, аларның ашаулары чынлап та менә шундый хайван майларында пешергән, хайваннарның ишке органнарын кулланып, төрле-төрле ризыклар пешерәләр алар. Шуңа күрә менә бу холестеринга кирәйләнеп кайтканда, холестеринлар менә шул безнең рафинированный, менә трансжирлар дибез инде, дийме? Трансжир дип әйтсәм, кеше аңлар дип уйлыйм инде алсу. Шулар сәбәпле килеп чыга. Холестерин күтәрелә. Аннан соң менә хәзер бит кибетләрдә күп саталар төрле әзер ризык анда, әйме, теге ничек аңлатыйм мен, балыклар, фритюрның ишенә тыгылган тавыклар, итләр төрле-төрле аны. Әйе, җылытып ашарга имек. Әйе, җылытып кыздырып кына ашый торган. Менә ул ризыклардан бөтенләй ерак торырга кирәк. Аларда менә аларны ашаган кешенең холестерины чынлап та бик югары була. Әгәр дә без соры май, туң майлары кулланабыз икән, аннан безнең холестеринебез югарыга күтәрелми. Шуңа күрә менә мин сиңа киңәш итәр идем, хәзер шушы сыек майларыңны, рафинированный трансжирларыңны бөтенесен алып атырга кухняңнан куллан. Сыер майы, соры май, туң майлары һәм бер елдан соң менә шушылай итеп ашауга күнеккәннән соң бер елдан соң тагын бер тапкыр анализларыңны бир. Минем тормыш иптәшем дә булган хәл, чөнки мин моңа чынлап та 100% ышанып әйтәм, аның да холестерин гомер буе күтәренке иде. Һәм менә без кайчан шушылай итеп бөтен майларны алып атып, ашауыбызны өйдә ризык пешереп күбрәк имә андый теге фритюрда кыздыра торган әйберләрне алмыйча, хайван майлары, туң майлары кулланып, соры майлар кулланып ашый башлагач, аның холестерины төште. Моның врачы, табибы инде, һәр вакыт контрольдә тота бит инде, һәр вакыт биреп, анализларын биреп тора. Шок катты. Ничек, нәрсә эшләдең син? Теге гомер буе шулай барган бит инде ул аның, әйме? Һәм мин әйтәм, әйттеңме? Мин әйтәм, мин рәхәтләнеп, алар бит инде әйтәләр монда Европада бигрәк тә майлы ризык ашамагыз, майсыз, майсыз ит, майсыз, бөтен нәрсә майсыз булырга тиеш. Менә шул майда теге менә шул әзер ризыкларына алар бик күп ашыйлар монда. Шуның аркасында холестерин дә әлбәттә күтәрелә. Мәйтәм, әйтергә иде сиңа табибыңа, мин хәзер майлы ризыклар ашыйм, ләкин дөрес майлар ашыйм дип. Юк инде, әйтмәдем ул аны, барыбер аңламай яшәп диде инде. Шуңа күрә менә шундый кызыклы бер тәҗрибә үзебезнең тормыштан. Бик кызык, рәхмәт бу киңәшең өчен. Витамин Д нәрсә ул, кайдан алабыз аны? Витамин Д менә бу баш мие темасын дәвам итеп тә әйтәсем килгән иде витамин Д турында. Витамин Д бик кирәкле витамин гына да түгел, аны хәзер уже гормон дип тә киләләр имес. Ул хәзер гади витамин рәтеннән чыкты, гормональ витамин дип әйтим мин дөрес иттереп. Ул безнең баш мие эшчәнлегенә бик кирәкле булган витамин, витамин Д. Ләкин анализларны бирергә кирәк. Анализларны бирмичә генә менә хәзер бөтен кешегә витамин Д кирәк дигән сүз түгел. Витамин Д-га аерым анализ бирергә кирәк, карарга кирәк. Нинди халәттә сезнең витамин Д хәзерге вакытта, һәм шуңа карап инде витамин Д-ны кулланырга кирәк. Балык майлары куллану име, шушы омега-3 дип әйтәбез бит инде, омега-3 майлары куллану. Шулай ук баш мие өчен бик файдалы. Витамин Д белән берлектә омега-3 майлары чиста халәттә омега-6, 9 түгел, нәкъ менә омега-3 майы баш мие өчен шулай ук бик файдалы. Моны балалар, кичкенә балаларга да кулланырга тәкъдим итәләр белгечләр, ләкин врачлар белән киңәшергә кирәк әлбәттә. Башта анализлар бирергә, врач белән киңәшергә, нинди сезнең җитешмәгәнлекләрегез бар, мәсәлән, никадәр җитешми ул сезнең организмыгызга, шуннан соң гына витамин Д-ны да омега-3. Омега-3-ны кулланырга була. Омега-3-ның назыяны юк, ул безгә баш мие өчен файдалы. Баш мие өчен омега-3 бөтен гомер буе кулланылса да, аның бернинди зыяны да юк. Менә ул әни, минем әни әйткәнчә, элек менә халык әби бабайларыбыз ничек балык майы ишкәннәр, ул без бит хәзер алай балык майы ишмибез. Әлбәттә кеше көн саен балык та ашамый, балык ризыклары да ашамый бит инде. Шуңа күрә омега-3 баш мие өчен балык майы бит инде ул, гади телдә әйтсәк, ул бик кирәкле әйбер.
балык кубашым, лекин демек ки үстөп нерседер ишип та аларга керектер инде, ниндидер дарыгынма. Биздин ашказаны, биздин ишетлик системасы күп вакыт пиширанган була эме. Күп киши да инде аны вакыт-вакыт чистартырга керек, мына детокслар деп айтабыз биз хазыр эми. Шуңа күрә ул детокслар менен ул чистарыну, организмны чистартуу файдалы не үчүн? Чөнки менә без витаминдарны ишергә мөмкин түрлү ризыкларны ашыйбыз, ләкин барыбер ниндидер витаминдар жетишип жетмей организмда, эми анализлар бергенде. Бит бүтүн нерсени ашыйбыз, балансированный, анда ризык, витаминдар да алабыз. Ләкин менә шушы ишеклек системасы, ашказаны системасы чиста булмаганга күрә, пиширанган булганга күрә безнең шушы витаминнар канга үтеп кермей һәм безнең ул ишкән витаминнарыбыз юкка акча әремету дисәң дә була моны, әйме? Ишәсең, ләкин синең ашказаны ишеклек системасында теге үтеп керү начарланган икән, канга җибәрү менә ул файдасын витаминнардан, аның бернинди файдасы да юк. Менә бу кызык тема, аны ничек белергә соң, ничек чистартырга мо ашказанын? Әйе, моны инде бәлки аерым бер тема итеп сөйләшербез. Чөнки бу шулай ук кызыклы, моны инде төрле кеше төрлечә чистарта, хәзер аның курслары, марафоннары да бар. Детокс марафоннар төрле күп икән хәзер интернеттә. Шуңа күрә, ләкин башта мин шушы анализаны бирергә тәкъдим итәм кешегә. Без бит инде менә кешеләр бара бит инде анализларын бирә, анда общий анализ крови, мочи дип әйтәбез бит инде, әйме? Тагын шундый анализларны бирә дә, врач моны инде табиб карый да, барысы да яхшы нормада дип җибәрә, мәсәлән. Кеше ниндидер анда организмда үзгәрешләр бар, нәрсәдер канәгатьләндерми, нәрсәдер кайсыдыр җире авырта башлый, үзен бик рәхәт хис итми инде бу кеше. Ләкин шушы вакытта менә без инде беренче тапшыруларда сөйләшкәнек интегратив медицина, интегратив врачлар турында. Менә шундый врачларны, шундый табибларны табып, аларга барырга киңәш итәр идем мин кешеләргә. Чөнки алар анализларны башка төрле анализлар бирергә киңәш итәләр. Тиге киңәйтелгән вариантларын анализларны, мәсәлән, анда кан анализларының төрле форматлары бар, шулай ук гормональ, мәсәлән, гормональ анализларны алсак, анда алар шул хәтле күп аны шунлап та биреп, шушы анализларны ими белеп, шушы интегратив врачларга, табибларга мөрәҗәгать итеп, ул сезгә шул хәтле күп теге файдалы мәгълүмат җиткерәчәк, сез теге шок катачаксыз. Гомер буе бер табибка йөреп, теге общий анализ крови, мочи биреп ияләшкән кеше өчен бу прям шундый теге баш мие өчен бик кабул ителә алмаган кадәр информация, мәгълүмат булачак. Чөнки чынлап та ничек мин моны гомер буе яшәп шушы мәгълүматны белмәгәнмен дигән кешеләр бик күп. Менә бу анализлардан соң шуңа күрә менә бу анализлар буенча мин сезгә чынлап та бу өлкәдә яхшы аңлаган, аның белемнәре, тәҗрибәсе булган табибларга барырга киңәш итәр идем. Ул сезгә нинди анализлар бирергә кирәк икәнен аңлатачак, һәм шулай ук менә шушы витаминнар буенча да инде, менә анда кемгә күпме нинди витамин җитми, ничек аны кулланырга, кайсысын алырга, бөтен үсенә сезгә яхшы итеп консультация бирәчәк. Бик кызык. Үр яңа әйбер ишеттем хәзер синнән. Ә менә витамин Д-ны син бу витамин гына түгел инде, гормон да инде хәзер дидең. Менә бу гомумән гормоннарны аңлап буламы яисә алар белән дә шушы табибларга барыргамы? Гормоннарны аңлау бик үзеңә бик авыр, чөнки мәсәлән, эндокринологка барасың икән, ул нәрсә бирә инде? ТТГ гормоннарын бирә анда, Т3, Т4 дип әйтәбез бит инде, әйме? Шуларны бирдерә дә, аларны карый да нормада дип кайтарып җибәрергә мөмкин. Мөмкин түгел, күп очракта шулай була. Мондый дәүләт хастаханәләрендә дип әйтәсез килә. Әгәр дә инде менә шушы башка
alternatif medisina, integratif medisina xizmetkarlarına barasın ekan, sen bu hormonal özgərişlərin bar, mənə şulay-şulay özünü hiss etəm, deyib onlar indi bütünləy başqa yaqdan qoyurlar. Onlar şul xatlı, şundi kin spektrda hormonlarını birərgə, analizlərin birərgə kinəş etələr, həm şundan çıxıb, şunlar da dürüst diagnoz qoyalar. Məsələn, hətta şundi şiraqlar var, kişilərinin turmuşunda. Məsələn, tabiblar kişiga nindidir hormonal disbalans var deyib diagnoz qoyğanlar, həm ул диагнозны анда инде нише йыллар буе дәвалаганнар, гормональ терапия уже кушылган, гормональ терапия ул организм өчен бик зарарлы терапия. Бүтән системаны эштән чыгара ул организмны. Шуңа күрә гормональ терапия куллана башлаганчы мин менә киңәш итәр идем, дөрес үзегезнең әйләнә тирәгездәге дөрес врачларга барып, менә шушы башка төрле сәбәбен белә торган başqa türlü analizlər bilə turğan, ul analizlərdən şunlar da dürüst diagnoz qoya bilə turğan bilgiçlərə barığa kengəş edirəm. Çünki mənə ondi bilgiçlərə barğandan son sənin bu diagnozun dürüst qoyulmağan həm bütünləy dürüst davalanmağan ikənin bilgəndən son bəlkə indi onda kişinin bəlkə şikayət qısı da yoxdur, operasiyalar uzğandırılıymı. Ләкин аннар соң инде аны теге дәваларга, аны үрәтләргә, аны кире үз хәленә кайтару бик авыр. Шуңа күрә менә әгәр дә берәр үзгәрешләр бар икән, бигрәк тә хатын-кызларның эндокрин системасында, мин киңәш итәм вакытында барып, шундый белгечләрне табып, үзебезнең әйләнә тирәгездә, Казанда да күбендә алар хәзер Татарстаннан карасалар бүтән илләрдә алар әз, ләкин аларны табырга була, теләге булган кешегә. Күп кеше бит инде тирә-якта ниндидер дарулар язып бирәләр аларга, дару булышмый, яисә киресен бирәме, кире эффект бирә. Кеше аңламый, табип башка дару бирә, тагын кире эффект бирә. Әйе, башка юллар эзләргә кирәк. Тагын ничек була икән бу дип менә мин үзем дә 2015 елда әйтеп киттем бит инде. Шундый тәҗрибәм бар инде, тормыш тәҗрибәсе. Мин уйладым, әйе, мондый авыру белән каршылаштым, мондый ләкин моның башка төрле юллары бар дигән уй белән, әйме, башка табибларны таптым, башка белгечләргә киттем, төрле-төрле анализлар анда, төрле-төрле процедуралар. Һәм чынлап та мин менә үземнең ул вакыттагы, белмим, каян килгәндер миңа мондый мәгълүмат. Ул вакытта килгән шушы юлыма чыккан кешеләргә, белгечләргә, үземә әйме бик рәхмәтлемен, чөнки шулай эшлим дә инде, нәрсә кушсалар шуны эшләрмен инде, шулай булырга тиеш булгандыр инде дип эшләмәдем. Шуңа күрә мин хәзерге вакытта да үземне бик яхшы хис итәм, Аллага шөкер. Һәм ул вакытта тагын бер әйбер әйтәсе килә, шулай гормональ темага якын килә. Ул вакытта миңа табиб әйткән иде, мондый операциядан соң хатын-кызлар бик тиз картая, җирчыклана, чәчләре куела, шундыйрак мәгънәдә инде теге гормональ үзгәрешләр була бит инде, әйме, организмда. Мин ул вакытта ышанмадым аның шулай дип әйтүенә, мишенем юк, мен әйтәм, ул менә шундый чынлап та исендә бер ышаныч та кирәк, әйме. Мин аңа ышанмадым, һәм ул чынлап та минем белән булмады да инде хәл. Инде операциядан соң хәзер 7 ел вакыт үтеп китте. Һәм мин андый үзгәрешләр минем организмда сизмим, ләкин мин ниндидер үземә файдалы булган процедуралар белән шөгыльләнәм. Елга бер тапкыр менә шушы тулысынча бик күп анализлар бирәм Казанга кайткан вакытта. Шулай ук үземнең табибыма барып теге узам уже чек-ап дип әйтелгән, дийме, ула нәрсәләрне кулланырга, нинди препаратлар өстәргә, нинди витаминнарны алып атырга, менә аны һаман да контрольдә тотам. Ничә ел гына узса да. Безнең халыкта шундый әйбер бар. Менә мин операция ясасам да, бөтенесе дә яхшы булачак, дигән ине. Ләкин операциядан соң организмга шул кадәр күп көч кирәк, аны, мәсәлән, гормональ булсын, ул башка бөтен организмны алсак, әйме, нинди генә бер кичкенә генә операция да, ул бөтен организмны үзгәртә безне. Шуңа күрә операциядан соң бигрәк тә үзеңнең организмыңа җитди карарга һәм аны яхшы итеп карарга, саулыгыңны кайгыртырга, төрле бүтән төрле теге алымнар, юллар эзләргә кирәк.
кулуна кушырып, теге мен операция жасаттым да, бу менин битти инде деген сүз түгел, бир айтат келе. Мен Худай хайырлы өмүрүн берген сиңа, Аллага шүкүр, мен шундай жакшы кишилер ушураган, һәм билим берген сиңа, һәм син бу билимни безнең белән дә ортаклашасың. Бик зур рәхмәт Гүлзира, менә бу әйткәннәрең өчен. Шистарыну дидең, шистарыну татар халкында ул мунча белән нык бәйле, һәм без икенче эпизодта моннан соң мунча, татарча медитация турында сөйләшәле, әлбәттә аннан соң ашказаны һәм ишекләрне шистарту турында да безнең әби бабайлар ничек эшләгән моны, без ничек эшлибез. Шундый кызык әйберләрне сөйләшик әле, бүгенге сөйләшүне тәмамлыйк та. Бүгенге сөйләшүне тәмамлыйк, монда уйланырга һәр кеше өчен шактый мәгълүмат булды дип әйтәсем килә. Бигрәк тә менә хатын-кызларга инде 30 яшьтән үткән хатын-кызларга үзенең шушы гормональ 30 яшьтән генә түгел, бу 30, 40, 50, 60 яшьтә дә инде безнең гормональ саулыгыбыз бик зур урын алып тора. Менә шуңа игътибар итегез. Үзегез шушы гормоннарыгызны дөрес итеп анализларын биреп, дөрес белгечләргә бара аласыз, дими? Үзегезне үзегез саклагыз, чөнки хатын-кызның матурлыгы, яшьлеге, актив энергиясе, бүтән энергия, кешенең энергиясе шушы гормональ фон белән турыдан-туры бәйле. Әгәр дә мәсәлән энергия юк икән кешенең тәнендә, димәк гормональ фонда ниндидер үзгәрешләр бар дигән бу беренче сигналны аңлата. Шуңа күрә үзегезне саклагыз, менә шушындый әгәр дә сигналлар бирә икән сезнең организмыгыз, аңа игътибар итегез һәм аны шу сигналларга таянып дөрес адымнар ясагыз дигән килә. Рәхмәт Гөлзира. Бу татарча подкаст милли һәм файдалы, Гөлзира һәм Алсу. Сау буласыз.